Hayırlı kеш, hürmetli televizor karşılar, Müslüm televideniyesi özünün tapşırıların devam eder. Efirde sizden kelgen qutlov xatlar boyunca tizilgen Jürüm Sina Bulegim tapşırığı. Qutlov xatlары bilen sizni min Liviya Şeymiyeva tanıştıraman. Bizning için qadirli bulgan, hürmetli ýebis Hasan Şima Alfiya Temirhan kızının 65 yaşlık yubileyi. Әни, seni şin көңелдән юбилейың белән тәбрик итәбез. Сиңа кырышта оныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, күтәренке кәеф, бәхет, шатлык һәм озын гомер телибез. Син дөньядагы иң затлы, саваплы кешеләрнең берсе. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Төпле киңәшләрең, җылы сүзләрең, нурлы йөзең өчен рәхмәт сиңа, әни. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Гомерең шатлык, куанычлар, мөгъҗизалар белән тулы булсын. Тәрәзәләреңдә һәр вакыт кояш балкысын, күңелеңдә һәр вакыт җылы булсын. Синең тормыш зирәклек һәм мәхәббәт чәчәкләре дә тулган зиннәтле бакча кебек. Син чын хатын-кыз үрнәге. Син көчле дә, кайгыртучан да, гаилә учагыбызның зирәк саклаучысы да. Син безнең йортыбызның ныклы калканы. Анда һәр вакыт җылы һәм уңайлы. Анда һәр вакыт синең тәмле камыр ризыкларыңның исе бар. Бу йортта синең елмаю яши, әни. Мәхәббәтең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Ул синдә бер кайчан да бетми. Үз үрнәгең белән безне яхшылыкка, сабырлыкка, зирәклеккә, тынычлыкка, нәфислеккә, мәхәббәткә һәм гүзәллеккә өйрәтүең өчен без сиңа рәхмәтлебез. Синең белән горурланабыз һәм сиңа сокланабыз. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барсында. Ап-ак карлар кебек бәхет яусын туган көннең һәрбер таңында. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бары шатлыклар. Зур хөрмәт һәм ярату белән тормыш иптәшең, балаларың һәм оныкларың дип төгәлләнә безгә килеп ирешкән котлау хатында. Әлфия апа, гомер бәйрәмегез котлы, мөбарәк булсын. Uzağa күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Yanında yaşa şatlıkla күмелеп, tağın da fəriştəgə din güzel zat bizning üçün gururluq soqlandıra barımızны sində bulğan sabırlıq. Tiləklərinin maturların atap singə юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
Qadrli sen bizga Parlı jırlı ömürlerde Жетші әнейім сен yüzге Юбилейім міне бүгін Узған күпме ғымырлар Узса да күпме ғымырлар Юғалмаған қадірлер Тіләкілерінің моторларын Адап сиңа юлыбыз Олы хөрмәт хисы білән Әнейім сені зорлыбыз Тіләкілерінің моторларын Адап сиңа юлыбыз Олы хөрмәт хисы білән Әнейім сені зорлыбыз Бүген туган көннәрен, гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләрнең һәр көннең дә йортларында булган күңелле мизгелләр дәвамлы булсын иде.